бір елны сөйлеген бір елны қайтқан туған ауылыма аптырап қалдым. Тыныш шулай тын ғана болып тұра, түн шундай тын болып та бір тауыш келмей айтам. Алай енді ол ялған, енді бір ойласаң ялған не шундай. Чөнки менә йортта йоклыйдыр ең. Анда иртә белән инде гадәттәчә инде әтәчләр кычкыра, төнне этләр өрә, берсе өрсә икенчесе тотына инде алар бигрәк шулай, шунысы да буладыр. Анда хатта кайтасың клубтан, йортта инде теге әти-әни мәрхүм әйтәдер, сез ди кайтып кергәнче без ди йоклый алмыйбыз, борчылып ятабыз, кая йөрисез, нәрсә төнне ди йөргән кеше йөрнегә йөрми, ул шулай дип борчылалар. Шуңа күрә мин инде ул вакытта инде тырышады менә йортта шул арбага пешән салып ятып йокларга имеш. Шунда ятам. Анда инде күл инде ничә бер 500 метр микән шунда бездән өйдән шунда бакалар шул тавышлары киләдер. Хатта Чаллыда мин менә шаяртып бер вакытта уйлап чыгардым. Бакалар тавышын ишеттем дә, мен әйтәм, сөйлим, яздым, менә әйтәм, француз телендә сөйләшкән кешеләрне ишеткәч, бакалар тындылар шул ук дип. Кайсы кеше аңлады инде, ошады кемгәдер. Шуны әйтәсе килә, шәһәрдә менә тын булган ул сирәк. Аптырыйсың менә. Ул докторлар әйткән менә, юл буенда ди, юл өстендә өйләр алар тавыш алар ди, бик сәламәтлек өчен зыян китерә икән кешегә ди. Кеше аны аңламый күбесе. Никтер менә шул кайсы җирләрдә бар, өйләрне бер 100 метр, 150 метр тирәнрәк ясаганнар, ә монда агач тутырганнар. Нәрсә менә ул дөрес менә. Миңа менә санэпидстанциянең баш табиб әйткән вакытында, урысча әйтмәкче, санитарный зона булырга тиеш ди. Юк, мәсәлән, кайсылары менә. Хәзер инде яраталар теге бит шәһәрдә һәр метр кыйбат, шуңа күрә алып сатып алалар да, шунда йорт төзиләр. Бер-берсенә ябыштырып, бер-берсенә ябыштырып, хатта 16 катлы шундый бер-берсен тәрәзәне күреп тора. Мине бер монда бер 52-нче бистәдә мин бер гарим безнең редакциядән китте, бер урыс шул вакытна биргәннәр яңа фатир, шул хатыны зарланадыр. Без ди менә бер-беребезне күрәбез ди, каршы капма-каршы торган йортта ди, шул ди. Шундый ди, ошамыйдыр аларга. Вот. Шулай шәһәрдә инде шундый җитмәгән җирләре бар инде шәһәрнең. Менә хәзер бит күбесе шул зур шәһәрләргә килеп тулды, чөнки эш җитми. Элек андый хәл булмаган. Менә мин хәзер карыйм интернетта видеолар, шәһәрләрен ташлап киткәннәр, кайсы шәһәрләрен ташлап киткәннәр, нинди матур йортлар. Мин сөйләдем инде вакытында. Шуроп дигән, шур дигән туз инде фарсидан, оп дигән су дигән тузлы су тапканнар да, шунда шахтадан ташлап киткәннәр. 15 мең икән да шул шахтер бистәлеге нәрсә дип әйтә инде, бистә нәрсә поселок урысча әйтмешли. Шунда инде әллә күпме калган, 1,5 мең кеше калган инде барысы шунда. Шунда инде планировкасы аптырап калдым, ничек матурлап ясаганнар, шуны беләсезме? Чыгасың зур балкон, кухнядан да сыра чыгасың, залдан да чыгасың, бер бүлмәле фатир булса да, ике яктан чыгасың, шундый зур балкон. Монда беләсезме, хатта барана мактанып нигәдер Мәскәү планировкасы дип атаганнар, никтер атаганнар шулай. Хатта менә шушы, әйе менә, юк монда түгел, монда юк, әйе, менә шушында, менә шушта шул инде московский планировка дигән. 9-нчы катта торалар кешеләр, 2 бүлмәле фатирда. Балконы юк. Күрдегезме? Шулай әйтәсе килә. Инде бер кайчан бер яктан инде ул минемчә ул менә фатир киң булырга тиеш. Ичмасам эчтә балкон, шунда ул чыгып, шунда бераз саф һава булырга тиеш анарда. Ул менә бер якка карап тора, тәрәзәләре. Нәрсә инде менә шушы машина, күрдегезме? Төннә машина әйди дә йөри. Ул ярый әле, кайсы вакытта мотоцикл шытырдап. Әле мин урыс телендә чыгарган бер видео, шунда мазаклап әйткән бер инде шундый нәрсә инде, мазак, юмор, мазак журналында бар рәсем, анда берсе юк, ул бүтән нәрсә, лисапит турынан булды. Тагы берсе булды, анекдотмы, шалтыратып ята. Нидән
кибеттен сөйләдем инде урысча ул. Әйе, менә шушына мин видео ясаган идем менә. Шушында теге урысча сөйләшеп киттем. Шунда ни шалтырата берсе кибеттен мотоцикллар сата икән анда. Моргка шалтырата. Сезгә ничә кешене алып килделәр бүген ди? 9 ди. Ә без 10 мотоцикл саткан идек. Тагы берсе әллә кая йөри икән ди. Шуның шикелле ул шытыр итеп куып бара шунда. Мен әйтәм, бара да инде шунда. Бәлки татарча да әйткәнме, белмим аны. Бер мизгел әйткән иде шул. Бар исемдә аны бар инде. Хәтеремдә бар азрак. Шул әйтәсе килә. Ул бит куып бара, аның башында бернәрсә бар микән? Мин шикләнәм, башында бар дип аның. Чөнки ул башында бернәрсә булса, ул уйлар, менә монда бит кеше йоклап ята, ял итә, кемдер эштән иртәгә эшкә барырга кирәк дип. Мәсәлән, иртә торып ди. Шулай уйлар, әйдәп куйып бара. Ана теге бер кино булды бит. Небеса обетованный дигән. Шунда бер полковник дигән имеш килеп аның тәгәрмәчләрен ала башлаганда шул теге гирне ташлаган машиналарына берсе больницка эләккән. Шуның шикелле әйтәм, ул вакытта менә кеше шытырдап нитеп тыным бирмәсә, минемчә чит илдә ул бер гирне атса, аны суд әйтер, юк, аның гаебе юк, ул үзе ничек тынычлыкны саклады, үзен сәламәтлеген саклады, нәрсә дип бер. Аны чит илдә ул мәсәлән кеше, әгәр дә ушулай менә күрдегезме чыланган, шунда мәсәлән сәүдә үзәгендә ул керә, таянып егылса, аны инде судлашып бетә, ул нихәтле хатта ничә $1000 алып, шунда бигрәк нитәләр, артыннан йөриләр мәхкәмгә имеш. Бездә юк, сугып җибәрәләр. Миңа вакытында берсе сөйләгән, оныгы белән, килене белән барган инде кибеткә, теге җиһаз, йорт җиһазлары, үй җиһазы, йорт җиһазын шунда мебель ягъни. Шунда берсен ашам дигәннәр, килгәндә баланы өстенә төшкән киткән. Шунасын ул миңа әйткән, менә язып булмыйм. Язып та була, аны ничек менә судлашып күбрәк кирәк. Язудан нәрсә була инде? Ул күбесе уйлый, язып чыгарса, хәзер шул ук. Ул Советлар Союзына язып чыгарса, тотыналар бөтен теге органнар бернәрсә эшләргә. Хәзер юк, ул вакытта мәсәлән буладыр шундый шарт, таләп. Публикация чыкса, тәнкыйтьләп газеттә, совет органнары алар 2 атна дәверендә җавап бирергә тиеш, нинди нәтиҗәсе нинди бар, менә нинди эш ана куптырганнар нәрсә. Хәзер юк, аны хатта теге эфир ТВКны карыйсың, анда аларны гаепләмәс килми. Алар бу яктан инде менә асфальт ниткәндә пычракка салганнар асфальтны. Мин шунда килеп ниткәнем, әйткәнем, аларны сугып җибәрде. Шунысы мин эфирне чакырганым, алар эфирдан куркып инде киптереп шунда әйтә башладылар. Шуны әйтәсе килә. Эфир алар шунсын дик карыйм, теге яңалыклар күрсәткәндә программада кеше имеш акча түләп шунда СМС белән шуны әйтеп салалар. Әйтеп салды инде, менә урысча әйтүче сотрясает воздух инде. Нәрсә инде ул әйтеп салды, кемгә кирәк? Тыңлыйлармы бер? Менә имеш утыра яңалыкларны бер җитәкче мэриядә хатта имеш хакимияттә язып бара, менә өлгерми язып бара. Нинди имеш кешенең теге тәнкыйтьләре бар икән, шуңа икенче көнне тора да тизрәк барып эшләргә тырыша инде. Юк, берәүгә дә кирәкми хәзер нәрсә. Инде бушка инде шул кеше бушка нитә. Күп хәзер инде кешенең канагатсызлыгы бар инде, менә шул яктан алалар да дик эшен бушатып теге ни бар ВКонтакте шунда бер төркем бар, шунда язган булалар күбесе, хатта кайсы вакытта гаеплене инде язмыйлар, үзендә мин исемен әйтмиләр, курка халык менә шулай нитеп тора. Әлек менә без газетта эшләгәндә без нигәдер куркмыйдыр, исемебезне язадыр, үзебез исемнән язып тәнкыйтьләп чыгадыр, бездән бәрбер хөкүмәт безне яклыйдыр. Хәзер бәлки хөкүмәт якламыйдыр, шуңа күрә халык та курка инде. Журналист бер ягыннан инде хөкүмәт аны якларга тиеш, чөнки ул халык хөкүмәт янында торып аның мәнфәгатен инде кайгыртып йөргән кеше инде адәм. Шуңа күрә минемчә, мин фикерем буенча, ул хөкүмәт аны бер яктан аз булса да яклыйдыр ул журналистларны. Хәзер кызганычка каршы андый инде күренеш димәсә, инде шундый явление менә андый нәрсә бик сирәк булса да, шуңа күрә инде нәрсә кызганычка каршы шунда. Исән сау булыгыз, рәхмәт игътибарыгыз өчен.